Иртеге тантаналарның иң олысы, иң изгесе 9 май бөек җиңү бәйрәме. Онытылмас җиңү бәйрәме, яшьлек күзле җиңү бәйрәме. Илебезгә җиңү язын алып килгән 1945 елның 9 майын бездән 68 ел айырып тора. Бу көнне кемдер сугыш кырларында ятып калган туганын искә ала. Икенчеләре ялан аяклы бала чагын өтеп алган дәһшәтле елларына барлый. Кайберәүләр каһарман батырлыгы өчен бирелгән орден медальләрен тагып, менә инде 68-нче тапкыр тыныш язларны каршы алырга әзерләнә. Аның турында һәр кемнең үз истәлеге. Ә нурлатылар өчен җиңү бәйрәме нәрсә ул? Самый изге бәйрәм. Потому что безнең бабайлар үлгән вакыт анда безнең өчен, безнең шушы көннәрне безгә исәнлек булсын өчен, саулык менә шундый әйбәт көннәр килде. Шуның өчен безнең яшьлек бабайлардан соң әйбәт вакытта үтте. Менә шулай ахырдан да менә күпме сугышта катнашкан бабайлар уже әс калдылар. Бездән соң да андый сугышларны күрмик. Җиңү көне ул без нәрсә безнең өчен инде. Шатлыклы көн. Потому что безнең әтиләр сугышта үлеп калды минем әти. Суганнар белән бер искә алабыз инде. Менә нигә чыгып парадка чыгарбыз. Allah dilese isen bulsak. Bağlarımızla көрсетбесең сугышны. Җиңү бәйрәме әйбәт инде, biz аны бөтен бездә яхшы иттермискә төшерәбез. Потому что безнең абыйлар анда үлеп калдылар. 18 яшеннән китеп, 10-ны бетергән көне Ленинградны инде үлделәр алар. Фронтында Ленинградны басып алган вакытта. Әнигел елап үтте инде гомере. Әниләр пенсияны да ала алмадылар алар. Без әлхәмдүлилләх шөкер безгә пенсияны түлиләр. Без эшләдек, эшләгәнебезне алабыз. Бик канәгатьбез пенсияны түләгән өчен. 9 май бәйрәме миңа барлык бәйрәмнәрдән дә зур бәйрәм. Мин ул көнне бик яратып каршы алам. Чөнки минем әтиемнең зур абыйсы минем абый. Babamның енесе сугышта катнашканнар, бабамның енесе бөтенләй шул сугышта үлеп калган Гарифулла бабай. Әтием белән Минәхмәт абый сугыш инвалидлары иде икесе дә. Бабам Мәскәү янында военный заводта эшләгән сугыш буе. Бу сугышта безнең авылыбыздан 106 кеше шушы сугыш кырларында халяк булып калган. Шушы 9 май көнне безнең бөтен туганнарыбыз кайта, без зияретләргә барып, әтиләр өстенә барып чәчәкләр куябыз. Һәр 9 майны кайтмыйча калганнары юк. Бик зур итеп бу көнне бәйрәм итәбез. 9 май көнне кайтмыйча калган көннәрне дибез. Калабыз инде кешеләрне барында. Без бит сугыш вакытында эшләдек инде балам, кичкенә булсакта. Орман кестек, юл салдык. Анан салдыкта шулай итеп, 11 яшымда паспорт алдым, 16 яш ясап. Анан неге җибәрделәр мине. Бумажный заводка. Гербовод итеп, анда китеп, анда эшләдем.